Без бу дөньяга ялгыз килмибез. 100 миллион кеше арасында безгә бик якыны бар. Һәм без аның белән һичшиксез очрашырбыз. Тормыш юлы буйлап бер дә китми торган тойгы белән йөрибез. Менә хәзер очрашырбыз кебек. Инде ничә тапкыр сине төшемдә күрәм. Тик мин уяу булганда да синең янымда булуыңны тоям. Кайчагында әйтерсең, янәшәңдә узасың, тик шул ук мизгелдә югаласың. Бәлки, без синең белән параллель дөньяларда һәм табу өчен миңа бер генә адым ясарга кирәк. Без ниһаять бер-беребезне табарга тиеш. Без икәү бергә булсын өчен. Син мәхәббәтемә терелгәнсең син, Ходайдан миңа бирелгәнсең син, гомерлеккә сайлап алынган язмышым. Син минем барлыгымны белгәнсең син, бәхетемне җиргә килгәнсең син, таңнарымны каршы алучы кояшым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Мин синең өчен генә туганмын. Мин очрашуыма ышанганмын мин, Сине һәрчак көтеп алучы тавышым. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз без мәңгегә. Икәү бергә гомерлеккә. Икәү бергә бу гомердә кавышканыбыз